Ниһаять, бына газ үтте безнең өйгә. Аллага шөкер, хәзер йылынабыз. Кунаклар килһә, чәй кайнатабыз, ашарга пешереп, каршы алырга Алла бирсә. Йортыбызга газ инде. Без бик шатбыз. Был вакыйганы озак көттек, дип куана Азнай авылында гомер итүче Ямилә Усманова. Зәңгәр ягулык менән өебездә яньлелек арткандай булды, ди ул. Бына безгә быел газ үткәрделәр. Без шуга шатбыз, һөйнәбез. Кунаклар килһә, балаларыбыз анаһайын кайтһалар, аларга йылы чәй, йылы аш менән каршы алабыз инде Алла бирсә, һөйнеп, шатланып. Эткол авылы биләмәһенең бернисә авылында газ үткәрү эшләре бара. Авыл биләмәһе башлыгы Илгизәр Ихсанов әйтүенчә, Азнай авылының Бәпкә урамына газ турбалары тулыһынча үткәрелеп беткән. Әле тулыһынча эшләр бетте. Өйләргә уже газы тоташтыру эшләре башланды. Улар технологический присоединение программы буенча еңелрәк килеп чыкты эшләре. Әлеге вакытта Этколда 3 урамга һәм Азнайда 2 урам кала инде безнең. Онда ямгы 55 хужалык. Авыл халкы моны түдемләп көтә инде ул. Мына бу 3 урамдагы Этколдагы гел яшьтәр яшәйләр. Һәм яшь гаиләләргә ул әлеге газ бик кирәкле. Ул бит уңайлык кертә яңа тормышка. Шуңа алар бик көтеп алалар бу газды. Урамдарга газ турбаларын халыуды Ишембай Струп яуаплылыгы сикләнгән ямгыяте башкара. Һава торышы кулай гына торһа, Эткол авылының Әхмәтзәки Вәлиди, Дуслык һәм Яшел урамдарының күп кенә йорттары яңа елга тиклем зәңгәр ягулыклы булыр, дип өметләнә халык. Алина Садриддинова, Захир Хәсәнов, Ишембай хәбәрләре.